Әдилә Борһанова. Шаян попугай Чик. Чик кызыксынучан һәм шаян попугай. Ул хуҗасы Мәликәне бик ярата. Хи, яратмаска! Кыз әти-әнисе белән зоокибеткә баргач, аны сайлап алды бит. Чикны барысы да үз итә. Ә Мәликәнең дәү әнисе аны яратып тутый кошым дип атый. Җәй көне Мәликә әбисе белән бакчада яшәде. Шәһәр фатирында калган Чик аны бик сагынды. Шуңа күрә көзге бер матур көнне бакчага барганда Мәликә попугайны да үзенә ияртте. Чикның читлеген фатирда бик еш ачык калдыралар. Кош көне буе бер бүлмәдән икенчесенә очып йөри, уйный иде. Бакчада да шулай булды. Тик бу юлы Чик өйдә озак уйнамады. Ачык тәрәзәдән урамга чыгып очты. Очканда биек агачларны күреп, Чик туган ягын, матур Австралияне искә төшерде. Анда да урманнар шундый куе, тик агач яфраклары гына ямь-яшел. Ә монда ул алтын, сары, кызыл төсләргә буяла башлаган иде. Бу яфраклар нигә шундый төрле төстә икән? диде Чик очып барганда. Шул вакыт Кар! Көз җиткәч, яфраклар төсләрен үзгәртә, диде биек агач башында утырган бер кара кош. Сәлам, акыллы кош, син кем буласың? диде аңа Чик. Мин кара карга. Исемем Кара Түш, дип җавап бирде кош. Без кара каргалар бик акыллы кошлар. Күпне күрәбез, бик күпне беләбез. Сорауларыңны бир, җавап табарбыз. Рәхмәт, Кара Түш, мин истә тотармын, дип юлын дәвам итте Чик. Чү! Ни бу? Кем тукылдый? Чик тавыш килгән якка очты. Ә анда бер кош каенның аклы-каралы кәүсәсенә тәпиләре белән ябышкан, үзе озын томшыгы белән агач кайрысын чукый. Чикның ачуы килде. Син ник агачка тиясең? диде ул. Мин аңа зыян салмыйм бит, диде кош. Зарарлы бөҗәкләрне генә чүплим. Шулай итеп, үземә ризык табам, агачка да ярдәм итәм. Барлык тукраннар да шулай эшли. Менә нинди файдалы кошлар да була икән, дип уйлап куйды Чик. Ул үзенең дорфалыгыннан оялып, коштан гафу үтенде. Син миңа ачуланма инде. Минем бу урманга беренче килүем. Күп нәрсәне белмим. Ә, исемем Чик була. Танышыйк. Синең белән танышуга мин бик шат. Ә мин Тук-тук. Тукран белән уйный-уйный, Чик төн җиткәнен сизми дә калды. Төн кунар өчен урын эзли башлады. Шул чак бер агач куышыннан у-у, у-у дигән тавыш ишетелде. Эчендә ике фонарь кебек ике күз ялтырый иде. Попугай куркып кычкырып җибәрде. Курыкма, мин ябалак. Исемем Зирәк. Мин дә кош. Көндез начар күрәм, шуңа төнлә очам. Ә син нигә бу вакытта урманда йөрисең? Диде куыштан очып чыккан зур кош. Мин Чик, дип җавап бирде попугай куркып кына. Сәяхәткә чыккан идем, караңгы җитүен сизми калганмын. Бу вакытта урманда куркыныч. Шуңа күрә төнлә монда миннән башка бер кош та күренми. Ә син, попугай, кешеләр янында яши торган кош. Кыргый урман синең өчен түгел. Син төнне минем куышта үткәр, ә таң аткач, өеңә ашык. Минем яңа чәч кыстыргычым ничек? Ошыймы сиңа? Чик, йокысыннан уянып, тавыш килгән якка карады. Ә анда аклы-каралы күлмәк кигән озын койрыклы матур кош ялтыравыклы табышы белән мактанып утыра иде. Чик шунда ук бу кыстыргычны танып алды. Бу бит Мәликәнең кыстыргычы. Каян алдың син аны? Мине шул урынга алып барчы, кош апа. Мин Чик исемле попугай. Ә бу кыстыргыч минем дустымныкы. Ул мине көтә торгандыр. Мин беркемгә әйтмичә очып киттем бит, дип чүт кенә елап җибәрмәде Чик. Ә мин Софи. Йә, ярый, борчылма, алып барырмын. Кыстыргычымны гына кире бирү кызганыч. Без саесканнар ялтыравыклы әйберләрне бик яратабыз шул. Бакчага таба очканда, Чик тагын бер кат урманга карады. Ул аның үзенә охшаш икән бит. Шундый ук яшел, сары, кызыл төсләргә күмелгән. Килеп җитәбез, әзерлән! Дип әмер бирде Софи. Әнә, бакчагыз күренә. Әнә дустың Мәликә дә капка төбендә моңсуланып утыра. Сине көтә бугай, ашык! Чик бар көченә кыз янына очты. Рәхмәт, саескан Софи! Рәхмәт сиңа, урман! Рәхмәт сезгә, канатлы дусларым! Без әле очрашырбыз!